Әғуҙу билләһи минеш-шәйтан-р-рәҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шушы дөньяларыбызны, безнең ризыкларыбызны юктан бар итүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә барча мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Аның сөйкле пәйгамбәре, соңгы пәйгамбәре Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә йөрәк түрләребездән чыккан салават шәрифәләребез ирешсен. Аллаһ Тәгалә безгә ике дөнья бәхете һәм дәрәҗәсе бирсен. Шушы җомга көннәребезне мөбарәк кылып, гыйбадәтләребезне кабул кылсын, гөнаһларыбызны гафу әйләсен. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, Алла рәхмәтләре белән шушы җомга көннәрендә Аллаһның иң хәерле, иң яхшы урыннарында, мәчетләрдә менә шулай итеп күрешергә, очрашырга безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Инде Аллаһ Тәгалә безнең иманнарыбызны нык кылсын, киләчәктә дә шушы туры юлда булып, Аллаһ юлында булырга, Аллаһ Тәгаләнең диненә хезмәт кылырга безгә Аллаһ Тәгалә насыйплар әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр, Алла бирсә, Рәҗәб ае турында. Безнең инде хәзер Җумадел ахир яки Җумадел ас-сани айы битеп тәмамланып килә, 27нче көне. Һәм инде дүшәмбе көнне Алла бирсә, безнең керә Рәҗәб ае. Рәҗәб ае нәрсә кергәнне сез үзегез аңлыйсыздыр шулай. Рәҗәб кергәчтен, димәк, Рамазанга озак калмады дигән сүз. Рәҗәб, Шәгъбан һәм Рамазан. Димәк, 2 ай вакыт калып бара Рамазан аена. Рәҗәб кергәннән соң бу инде безнең урысча әйтеп әйтсәк, финишная прямая. Димәк, шушы араны безгә бик игътибарлы булып, бөтен кешебезне җыеп, әзерләнеп, шулай бит Рамазанга якынлашырга кирәк. Ни өчен алай? Чөнки киткәнебезчә шулай бит Рамазанга инде шашынып килеп керсәк, без әзер булмыйбыз. Уразалар тота башлаганда Рамазанның беренче көннәрендә авыр булырга мөмкин, әгәр ияләшмәгән булсак. Иң мөһиме, күңел белән әзер түгел. Һаман да дөнья турында уйлап, дөнья турында борчылып, дөнья уйлары белән йөрибез. Шулай итеп, Рамазанның яртысыннан артыгы шундый уйлар белән үтеп тә китә. Аннан соң инде нишләп бу Рамазанның кадерен белмәдек икән дип үкенеп куясың. Аның кадерен белер өчен шулай бит әзерләнергә кирәк. Әзерләнеп йөрергә кирәк. Менә шуңа күрә Рәҗәб ае инде ул шушы әзерлек ае булып санала. Рәҗәб ае турында Коръәндә дә әйтелгән. Ни өчен? Чөнки Рәҗәб ае ул тыелган ай, хәрам ай. Бу айда ызгышлар, сугышлар һәм башка шундый кешенең агрессиясе шулай бит тыелган булып санала Рәҗәб аенда. Моны бозган кеше ул инде гөнаһлы була. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна иддәтә шухури индаллаһи 12 шәһра. Аллаһ Тәгалә каршында ди 12 ай бар ди. Димәк, Аллаһ Тәгалә айларны 12гә бүлгән үзе. Моны, мөхтәрәм кардәшләр, менә әлдә булса, айларны кем 12гә бүлгән дигән сорауга җавап юк. Ләкин айларны 12гә бүлгән Аллаһ Тәгалә. Ул пәйгамбәрләрдән безгә килгән шундый васыят. Бу кеше уйлап чыгарган әйбер түгел. Моны Аллаһ Тәгалә шулай эшләгән. Фи китабиллаһи яуман халакас-самавати вал-ард. Бу Аллаһның китабында язылган ди. Шушы дөнья барлыкка килгәндә үк шулай иде ди. 12 ай иде ди Аллаһ Тәгалә каршында ди. Минһа арбагатун хурум. Аларның 4-се тыелган айлар ди. Хәрам айлар ди. Залика динул каййим. Бу ачык шундый нык дин. Фала тазлиму фихинна анфусакум. Бу айларда үзегезгә зыян китермәгез ди Аллаһ Тәгалә. Димәк, белгәнебезчә, бу аятта бик күп хикмәт бар. Беренче хикмәте шушы тыелган ай, шушы айлар 12 икәнен белдек. Бу айларның 4-се тыелган икәнен аңладык. Димәк, айларның 3тән бире тыелган. Хәрам айлар. Моңа Зилкагъда, Зилхиҗҗә, Мөхәррәм айлары керә һәм Рәҗәб ае керә. Рәҗәб ае аерым тора. Теге айлар рәттән киләләр. Ул нишләп рәттән килә теге айлар? Чөнки алар хаҗ айлары булып санала. Зилкагъда, Зилхиҗҗә, Мөхәррәм айларында кеше хаҗ кыла. Шуңа күрә бу айлар, хәрам айлар, хаҗ кылган вакытта бөтен сугышлар туктатылып торган. Рәҗәб ае аерым тора. Рәҗәб аерым торгачтын кеше сугыша да тагын бер ай тыелган, хәрам ай. Шулай бит инде. Ни туда, ни сюда. 4 ай буе сугышмыйча торсаң рәттән нормально. А монда 3 ай сугышмыйча торасың да, сугыша башлыйсың да, и тагын бер айга тукталып торырга кирәк. Шуңа күрә гарәпләр Рәҗәб аен күчерә торган булганнар.
То есть сугыша Рәҗәп айы килеп җитә, Рәҗәп хәрам ай бит инде. Нәрсә дигәннәр? Давай Рәҗәп булмасын бу айда. Икенче айга Рәҗәп булсын. Сугышны бетерик. И вот шулай аны күчерә торган булганнар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны нык итеп билгеләп куя, шушы вакытта, шушыннан соң аны күчермиләр. Менә шулай галәпләр җаһилият чорында эшли торган булганнар. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, кай вакытта аны Рәҗәп Мудар дип тә атаганнар. Бу инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нәселендәге аның бабаларының берсе. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу айды Җомада белән Абадан айы арасында ди. Ягъни 2 ай арасында булып санала шулай бит инде. Менә Җомадел ахир айы һәм аннан соң килгән Шәгъбан айы арасында ди. Ни өчен ул аны шулай итеп әйтә? Күчермәсеннәр өчен. Бу ай башка вакытта түгел ди, ә менә шушы 2 ай арасында билгеләнгән ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Рәҗәп аена аерым игътибарлы булырга кирәк. Чөнки Зилкагда, Зилхиҗҗә, Мөхәррәм айларында кеше инде рәттән тегене шундый изге айларда булып аңлап тора, ләкин Рәҗәпне ул белмәскә, аңламаска, киреп җибәрергә мөмкин. Чөнки ул шулай бит менә шушы 2 ай арасында кергән. Бу шулай ук инде, мөхтәрәм кардәшләр, хикмәте дә бар моның. Безнең тормышыбыз да шулай. Яшисең, ашкынасың, чабасың, шулай бит инде, ләкин гел игътибарлы булырга кирәк. Хәзер нинди урын, нинди вакыт, нинди кеше, нинди шулай бит инде чара икәнен син онытмаска тиешсең. Кай вакытта теге кичкенә чакта була бит инде. Таяк аласың да, кычытканнарны байтырып кирип китәсең шулай бит суга. Кычытканнарны. Ләкин ул кычыткан арасында булырга мөмкин берәр чәчәкте. Бөтенесен рәттән шулай бит инде син сугып барма, карарга кирәк әзер. Менә тормышта шулай, Рәҗәп шулай торып арага кертеп куелган, син аны инде игътибарлы бул, онытма дип. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шушы айда билгеле бер вакыйгалар да була. Шуларның берсе Пәйгамбәр Рәгаиб киче, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның әнисенең һәм әтисенең никах булган кичләре, Рәгаиб киче. Шулай ук Исра һәм Мигъраҗ вакыйгасы да Рәҗәп аенда 27нче кичтә була. Һәм инде менә шушы 2 зур вакыйга белән билгеле Рәҗәп ае. Димәк, бу Аллаһ Тәгаләнең тыелган ае һәм шул исәптән монда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям белән бәйле булган вакыйгалар да булган шушы Рәҗәп айларында. Безнең инде галимнәребез әйтә торган булганнар, Рәҗәп ае ул чәчү ае дип. Чәчәсең, җирне сырып чәчәсең шулай. Шәгъбан ае су сибә торган вакыт. Бакчаны утый торган чөпләрдән шулай. Рамазан ае уңыш ала торган вакыт. Рамазан аенда уңыш ишелеп төшә сиңа. Саваплар, Аллаһның рәхмәте, көн сайын Аллаһ Тәгалә дуга кыла, тәмуктан кешеләрне коткара Рамазан аенда. Ләкин шушы уңышны алыр өчен чәчәргә кирәк, бакчаны карарга кирәк. Әгәр син чәчмәсәң, бакчаңны карамасаң, уңышны ала алмыйсың. Менә шуңа күрә дә Рамазан аена да әзерлек белән кирергә кирәк. Шушы әзерлекнең чарасы башлана Рәҗәп аеннан. Шушы айдан без әзерләнә башлыйбыз Рамазанга. Инде нәрсә белән әзерләнәбез, нәрсә эшлибез? Шуларның берсе ураза тоту. Ураза тоту. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Рәҗәп аеның 1нче көнендә ураза тотсаң, синең 3 еллык гөнаһларың бетә. 1нче көнендә ураза тотсаң, дүшәмбе көнгә эләгә, аның эләгүдә ничек бит әле? Рәҗәп һәм дүшәмбе. Димәк, бу нәрсә дигән сүз? Димәк, монда син икеләтә савап аласың. Берсе аласың Рәҗәп ае өчен, берсен аласың сөннәт көн өчен. Чөнки дүшәмбе көнне ураза тоту сөннәт. Тапкырлана саваплар. Шуңа күрә дә инде бу очракта 1нче көнне тотсаң, 3 еллык синең гөнаһларың бетә. Икенче көнне тотсаң, 2 еллык, 3нче көнне тотсаң, 1 еллык гөнаһларың бетә. Һәм аннан соң көн сайын 1 айлык гөнаһларың бетеп барады. 4нче көнне тотасың икән, 1 айлык гөнаһларың бетә. 5нче көнне тотсаң, тагын 1 айлык. Менә шулай итеп, монда вачи гөнаһсыз каласың инде Рамазанга җиткәнче шулай бит. Монда синең гөнаһларың бетеп бара. Бу да гөнаһлар юк инде безнең. Аллаһка шөкер. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә бит, менә әгәр дә кеше ди тәһарәтләр алып, шушы мәчеткә килә икән, тәһарәт алганда уже гөнаһ бетә, мәчкә килгәндә тагын гөнаһлар бетә, шулай бит адым сайын мәчкә кереп утыргач инде намаз азанны көтеп утырасың, тагын гөнаһлар бетә, уже гөнаһлар юк инде. Ә монда Рәҗәп аенда
булмаган гынахларың да бетә, аннан соң Алла бирсә. Шуңа күрә, иншаллах, уйнап кына әйтәм инде, гынахлар бар аты. Гынахларны кылып кына торабыз ансы. Шуңа күрә, бу айларыбызда игътибарлы булсак, әлбәттә, менә бу гынахларыбыз безнең өстебездән төшеп бара. Безгә күңел белән Рамазан аенда күңел белән якын булырга, күңел белән чистарынып кергән нәрсә кымачаулый. Гынахлар кымачаулый. Гынахларыбыз күңел күзен томалый, ихласлыкны бетерә гынахларыбыз. Гынахларыбыз ялкаулыкка итерә, күбрәк йоклата, Коръән укый алмыйбыз. Булар бөтенесе гынахлар аркасында. Шуңа күрә гынахларыбыз беткән саен менә шушы гыйбадәтләр белән, димәк инде гыйбадәтләр кылып, башка гыйбадәтләрне кылырга да безгә җиңеләя. Шулай ук инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Рәҗәб бу Аллаһның ае ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям хәдисе бар, Рәҗәб Аллаһның ае, Шәгъбан минем аем, Рамазан өммәтемнең ае дигән. Рәҗәб бу Аллаһ Тәгаләнең ае ди. Һәм шунда кем шушы айда бер генә көн ураза тотса ди, Аллаһ Тәгалә аннан риза булыр ди шушы кешедән ди. Димәк, Аллаһның аен зурлап ураза тоткан булабыз иншаллах, Алла бирсә. Икенчесе ди, гынахлардан тыелып торырга кирәк. Хәрам ай булгаштан, хәрам айда кылган гынахлар зуррак булып санала. Әгәр дә башка айда кылсаң һәм хәрам айда кылсаң, хәрам айның гынахлары зуррак. Мәчеттә кылсаң гынахны, урамда кылсаң, мәчеттә кылган гынахлар зуррак. Шулай ансы инде беләсез. Шулай ук инде, мәсәлән, имам гынах кылса һәм гади кеше гынах кылса, имам өчен ул зуррак булып санала. Чөнки имам аны белеп кыла дигән сүз. Шуңа күрә кешегә карап, урынга карап, вакытка карап, гынах бер төрлек бер гынах төрлечә Аллаһ Тәгалә каршында билгеләнә. Шуңа күрә Рәҗәб аенда да гынах кылса кеше, инде аның гынахы зуррак булып санала. Күбрәк изге гамәлләр кылырга кирәк. Әлбәттә. Изге гамәл кылганны Аллаһ Тәгалә ярата. Аллаһ юхиббул мухсинин, Аллаһ Тәгалә изге эшләр, яхшылыкларны кылган кешеләрне ярата ди. Димәк, әлбәттә, яхшылыклар, изгелекләр, мөмкинчелекләр инде без эзләп йөрибез шулай. Шушы изгелекләрне кылырга. Изгелекләр төрлечә була, мөхтәрәм кардәшләр. Менә бүген сәгать 1дә төнлә бер кеше шалтырата. Домашний телефондан миңа. Шалтырата да, Илнар хәзрәтме ди. Әйтәм, әйе. Миңа сезнең телефонны бер мәчеттә бирделәр ди. Әйтәм, әйе, нәрсә әйтә? Мин илен алмыйм, миңа кыз кирәк ди. Сәгать 1дә. Шулай бит инде, төнге 1дә. Ну, монда инде эштә нәрсә икәнен аңлыйсыз инде, шулай йоклап кына киттем. Кичкә генә, авырлык белән генә йоклап киттем. Шулай бит инде, шалтыратам, миңа илен алмыйм, миңа кыз кирәк ди. Әйтәм, ярар, мин нәрсә белән булыша алам соң? Вот, сездә ди берәр кызның телефоны юк микән ди. Әйтәм, хәзер шалтыратасызмы, әйтәм, бирсәм? Сәгать 1 бит инде, әйтәм. Мин ди көндез шалтырата алмыйм да, мин төнлә йокламыйм ди, көндез йоклыйм ди. Вот, әйтәм, нормальный кызлар, алар көндез йөриләр, сез йоклаганда. Кичкедән йоклыйлар алар, әйтәм. Сезгә төнлә йокларга кирәк, көндез эзләргә кирәк кызларны. Көндез йоклагач кызларны табып булмый бит инде, шулай бит. Нормальный кызлар алар көндез бит эшлиләр, урамда йөриләр теге каядыр. Шуңа күрә инде шулай ди. Шуннан соң сораша башлагач, мин инвалид ди. Нинди инвалид? Баш авырта. Баш. Безнеңчә әйтсәк, псих. Баш авырта шулай бит. Все аңлашылды, әйтәм. Монда инде 1дә шалтыратса да була монда кешегә. Сәгать 2дә дә була, 3дә дә ярый шулай бит. Килеп шакыса да ярый. Андый кешегә инде ул ярый шулай бит инде. Аңлашылды, әйтәм. Алайсаң, әйтәм, мин сезгә бирә алмыйм инде телефоннар, сезнең тем более шундый диагнозы булгач, әйтәм, нинди кызларны мин сезгә бирә алмыйм инде. Әллә нинди кеше сүзе. Мин 2 тапкыр өйләнгәнем бар инде ди. Әйтәм, димәк, өченчесе кирәк түгелдер, бәлки, әйтәм. Сабыр итәргә кирәк, бәлки өченчесе кирәк түгелдер инде. Аллаһ Тәгалә күрсәткәндер шулай. Ну, авыр бит кызлар сездә. Үзеңгә генә бит авыр яшәргә ди. Әйтәм, авыр инде, сабыр итәргә кирәк, түзәргә кирәк, дуга кылым, әйтәм, Аллаһ Тәгаләдән сора. Шуннан соң сорыйм, файдасы юк аның сорауның ди. Әйтәм, сез миңа шалтыраттыгыз, киңәш сорап. Мин сезгә киңәшне бирдем дуга кылырга. Кызлар минем юк, әйтәм, пачка белән ятмыйм монда. Шуңа күрә, әйтәм, башкача мин сезгә ярдәм итә алмыйм ди инде. Шулай бит. Шуннан белән шул яра телефонны куйды. Шуннан бер ярты сәгатьтән тагын шалтырата бу. Аллаһ Тәгалә гафу итсен, мин телефонны алмадым инде анда уже. Әйтәм, ярар, булды.
Жетер деп инде шулай телефон алмадым. Үзенә күрә бу да менә шундый теге изге эш дигәч, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә телефонны куярга була инде. Башны катырма әле дип шулай. Но менә шулай кай вакытта сөйләшеп алсаң да кеше белән бу да изге эш булып санала. Изге эшне каян табырга соң аны дисәгез, әгәр дә теләк булса эшләргә, ул үзе килеп чыга ул аяк астында. Берәрсе килеп садака сорарга мөмкин, берәр каян сообщение килә, мәчет ремонтларга кирәк, төзәргә кирәк дип шулай үтәсәргә акча күчерегез әле дип. Берәр кеше килеп, әйдә ярдәм ит әле дип берсе әйтә. Шулай иттереп, күчерергә кирәк дип анда килеп итегез, ярдәм итегез әле дип. Кемдер киңәш сорап килә. Ягъни изгелек кылырга теләсәң, Аллаһ Тәгалә җибәрә. Чөнки Аллаһ Тәгалә шундый хәдис бар, кешегә яхшылык теләсә Аллаһ Тәгалә ди, мохтаҗ кешеләрне ул кеше янына җибәрә. Хәзерләре белән. Кешеләр ярдәм итегез әле дип синең янга килә башлыйлар. Әгәр Аллаһ Тәгалә сиңа яхшылык теләсә. Шуңа күрә инде яхшылык эшлим дисәң, әгәр дә иншалла Аллаһ Тәгаләнең җаен, чарасын чыгарып тора. Ну, сезгә әйтәсем килә, минем телефонны психларга бирмәгез. Барыбер теге. Нинди изге эш булса да бирмәгез, пожалуйста. Аны сез бу мәчеттән бирмәгәннәр, башка мәчеттән биргәннәр. Аларга бар ярдәм итеп булмый инде ул. Шулай. Ничек кенә син алар нитсәң дә, аларның тормышлары, язмышлары шул. Аларга гынах та булмый бит әле. Беренче булмый аларга. Шулай. Матур гына сөйләшегез, шуның белән шул. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, инде изгелек кылу дигән нәрсә бу айда шулай ук хуплана. Башка айда хуплана, ләкин бу айда иншалла саваплары күбрәк була. Шулай ук инде каза кылырга кирәк калган намазларны һәм уразаларны. Чөнки без керәбез бит Рамазан аена. Рамазан аены кергәндә кемнеңдер элекеге Рамазан калган уразалары бардыр. Аларны каза кылырга кирәк. Аларны бетереп куярга кирәк, шулай бит. Инде син яңа эшкә керешкәндә искесен бетереп куйсаң, әйбәтрәк. Бар, мәсәлән, безнең кырсаклы булган хатыннар, имезгән хатыннар, әле теге уразалары калган вакытта. Шуңа күрә инде менә бу Рәҗәб, Шәгъбан айларында аларны каза кылып бетереп куярга була. Рамазан аена кергәнче. Менә шушы эшләрне дә кайгыртсаң, хәерле булып тора иншалла. Инде шулай итеп, иншалла русчада сөйләп китик. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, у нас заканчивается месяц Джумадь-аль-Ахир по мусульманскому календарю, и начинается новый месяц. Новый месяц у нас Раджаб, следующий. Раджаб, как вам уже известно, мы остальные месяца по именам можем не знать. Раби'аль-Ауаль, Раби'аль-Ахир, Джумадь-аль-Ауаль, Джумадь-аль-Ахир, там Сафар и так далее. Можем мы их не знать по именам. Ну, потому что не часто пользуемся этими месяцами. Но какие-то месяца у нас на слуху. Зуль-Хиджа, да, месяц, например, там Мухаррам. Зуль-Ка'да тоже еще такой трудноватый месяц на слух. Но Раджаб знаем, да, Рамазан уж точно знаем. Рамазан – это Рамзан. Да, Рамзан не дает нам забыть о Рамазане. Да, все, поэтому Рамазан помним. Вообще раньше, кто родился в Рамазан, их называли Рамазаном. Обычно такая привычка была у людей. Таким образом, то есть сейчас приближается месяц Раджаб. Месяц Раджаб, он идет перед Рамазаном. Раджаб идет Шахбан, потом Рамазан. То есть остается 2 месяца до месяца Рамазан. Вообще, иногда ходишь, думаешь, до Рамазана еще далеко, а оказывается, вот уже рядом. И уже год прошел. Вы, наверное, еще тот Рамазан только-только закончили, да, в памяти. А уже вот он следующий пришел. К сожалению, время сейчас быстро идет. Быстро проходят и месяцы, и неделя, и год. Как стихи получились, да. И поэтому вот месяц Рамазан, он не за горами. Он уже здесь, он уже рядом. Поэтому надо готовиться к нему сейчас. Аллах Та'аля дает прекрасную возможность. Дает через месяцы, которые находятся перед Рамазаном, подготовиться к Рамазану. Раджаб и Шахбан. И поэтому эти месяцы Аллах Та'аля сделал благословенными, чтобы мы их, эти месяцы, не пропустили, делали там добрые дела и таким образом подготовились к Рамазану. Месяц Раджаб считается запретным месяцем. То есть в этот месяц запрещена любая агрессия, можем так сказать. Войны всякие там и так далее. Арабы в запретные месяцы останавливали войны. То есть они
считали, даже в те времена, джахилийские времена, были понятия греха, были понятия запретного и так далее. И они останавливали войны, даже если они шли, ждали, пока месяцы эти пройдут. Месяц Раджаб, он находится отдельно от 3 других запретных месяцев – Зулькагда, Зульхиджа и Мухаррам. Поэтому арабы перемещали месяц Раджаб, если им надо было какую-то войну затеять. То есть просто брали и перемещали, как барон Мюнхгаузен, да? Он, по-моему, по какому? По маю или по июню он так сказал? 31, 32, 33, все, этот месяц, говорит, не закончится. А почему? А просто он так захотел. Вот как бы то же самое арабы делали. Они брали и говорили, давай этот месяц будет не Раджаб, а следующий месяц будет Раджаб. А здесь мы повоюем еще. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда уже пришел ислам, этот месяц он утвердил окончательно именно в этот период, в это время. И запретил как-либо перемещать эти месяцы. Таким образом, вот, то есть мы уже должны соблюдать святость этого месяца, месяца Раджаб. Грехи, которые делаются в месяц Раджаб, они умножаются. Почему? Потому что запретный месяц. Грехи эти в другие месяцы тоже грех, но в этот месяц они умножаются. Добрые дела тоже умножаются, потому что благословенное время, хорошее время, когда делаешь хорошие дела, становится еще больше саваба. Месяц Раджаб называют глухим. Почему глухой? Он не слышит грехи. То есть, оказывается, месяц Раджаб призывается судный день, поднимается к Аллаху, и Аллах Тааля спрашивает, оказали ли тебе мои рабы должное почтение и уважение? Аллах Тааля спрашивает этот месяц. Вообще, вы знаете, что в судный день любая вещь начинает говорить. Наша одежда, например, наши руки, наши органы начинают говорить. И даже время начинает говорить, земля начинает говорить, все будет свидетельствовать. И месяц вот этот Раджаб, тоже Аллах Тааля спрашивает, оказали ли тебе мои рабы должное уважение и почет? На что Раджаб говорит, при сотворении ты мне велел, сокрой грехи моих рабов. А твои пророки прозвали меня глухим. И Джибриль, алейхиссалям, скажет, Аллах Всевышний помиловал умму Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Всевышний возвестит, Джибриль говорит правду. То есть, когда даже если рабы Аллаха в месяц Раджаб каким-то образом согрешили, то месяц Раджаб их не выдает. То есть он говорит, да, что ты меня создал таким, как бы, закрывающим, прикрывающим грехи людей. Поэтому даже если человек забылся и должного почтения и уважения не оказал этому месяцу, этот месяц не выдает человека, защищает его. Соответственно, надо свое уважение к этому месяцу показать. Потому что если показал человек свое уважение, то, соответственно, месяц этот будет выступать уже в защиту. В этот месяц, месяц Раджаб, были знаменательные события, связанные с пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи ва саллям. В этот месяц сочетались никахом его родителей, Абдулла и Аминя. И в этот месяц также было такое событие, как Исра и Ми'радж. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, вознесся на небо, к Аллаху, субханаху ва тааля, на аудиенцию к Аллаху. Он с ним говорил, он видел этот мир наизнанку. Об этих событиях мы еще вспомним. Это в конце месяца Раджаб произошло. В каждую ночь месяца Раджаб Аллах Тааля говорит, Раджаб – это мой месяц, а рабы – мои рабы. Милость от меня – рай, это мой им подарок. То есть месяц Раджаб – это месяц Аллаха. Месяц Шахбан – месяц пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, а месяц Рамазан – это месяц его уммы пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Поэтому, если это месяц Аллаха, то, соответственно, и должным образом надо относиться. Уважение вообще, вы понимаете, что уважение, оно вот происходит именно таким образом. Когда почитаешь хозяина, ты почитаешь его вещи тоже. Например, у вас дома хранятся какие-то памятные вещи, которые остались от вашего отца, мамы, брата, от бывшей жены там, и так далее, да?
То есть вы смотрите, скучаете или радуетесь, когда видите эти вещи. Какие-то вещи ваших детей, например, ваши жены обязательно хранят какие-нибудь пинетки маленькие, да, там что-то, шапочки какие-то, потом смотрят, скучают по ним и так далее. Разве у этих вещей есть цена? Цены нет. То есть, если ты начнешь продавать, у тебя никто не купит это старье. Но ценность этого в чем заключается? От любви к обладателю этих вещей. Поэтому, когда человек любит Аллаха, то ли человек любит все, что связано с Аллахом. А он говорит, это мой месяц. То есть, Раджаб – это мой месяц. Соответственно, человек, любящий Аллаха, к месяцу Аллаха тоже будет трепетным и щепетильным. И вот, последнюю ночь этого месяца Аллах Тааля говорит, есть ли кто-нибудь, кто хочет покаяться? Я готов простить. Есть ли кто-нибудь, кто обращается с дуа? Я готов ответить. Есть ли кто-нибудь, кто просит помиловать? Я готов помиловать. Таким образом, Аллах Тааля в этот месяц готов все наши проблемы решить. Действительно, проблемы накапливаются. И вот через дуа, обращение к Аллаху в этот месяц можем эти проблемы решить. И месяц Раджаб, как мы сказали, есть 27-я ночь. Это ночь Исра и Ми'радж. И говорится в хадисе, тот, кто будет... Алхамдулиллах, значит, правда, оказывается. Кстати, вот говорят же, когда при разговоре там каком-то кто-то чихает, значит, это подтверждение. Оказывается, есть хадис такой. Я думал, это просто народная молва такая, да? Там люди придумали. Оказывается, хадис такой есть. То есть, это из сунны взято. Что когда говоришь и чихаешь, значит, это подтверждение. Потому как, когда чихают, ангелы очень любят, когда человек чихает. Когда человек первый раз душа к нему зашла, что он сделал? Он чихнул. Он чихнул, потом сказал «Альхамдулилля». Когда к ангелам душа заходит, они говорят «Ля хауля ва ля куввата илля билля», когда они оживают впервые. А человек, когда впервые ожил, чихнул и сказал «Альхамдулилля». Ангелы сказали «Ярхамукаллах». Ярхамукаллах. А потом уже человек говорит «Яхдикумуллаху ва яслиху балякум», кто чихает. Так вот, Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, тот, кто будет поститься в этот день, то есть 27-ю ночь, день до этого получается, а ночь проведет в поклонении, будет подобен человеку, который постился и поклонялся 100 лет. Конечно, эти хадисы, они могут быть хасан, некоторые даже дагиф, слабые и так далее. В любом случае, пост и поклонение в эту ночь, Исра и Ми'радж, естественно, Аллах Тааля вознаградит. Из-за любви нашей к этому месяцу и к этим событиям. Также пост каждый день месяца Раджаб является искуплением целого месяца греха. До этого на татарском мы с вами приводили хадис. Кто постится в первый день Раджаба, у него прощаются грехи за 3 года. Кто постится во второй день, за 2 года. Кто в третий день, за целый год. Остальные дни Раджаба являются искуплением грехов за месяц. Каждый день. Поэтому каждый день, когда человек держит пост месяц Раджаб, его грехи за месяц прощаются. Таким образом, вот Аллах Тааля дает нам такую милость. И почаще поэтому надо держать пост месяц Раджаб и делать другие поклонения. Жены пророка саллаллаху алейхи ва саллям говорили, иногда, говорит, пророк саллаллаху алейхи ва саллям месяц Раджаб, говорит, держал настолько долго, то есть каждый день держал. Мы думали, говорит, что он весь месяц продержит. А иногда, говорит, он месяц Раджаб, говорит, не держал. Мы, говорит, думали, что он вообще не будет поститься в этот месяц. Это говорит о том, что кто не будет держать пост в этот месяц, конечно, ему греха не будет. Это сунна пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Также этот хадис может говорить о чем? Что пророк саллаллаху алейхи ва саллям узнал о достоинстве месяца Раджаб, например, потом. Иногда бывает так. Сначала не знают, вот, например, месяц Рамазан, люди не знали, что месяц Рамазан это такой благословенный месяц. Когда переехали только в Медину, там только был пост введен. До этого люди держали Гашура. Гашура держали, и это считалось ваджибом, обязательным. До 5-кратного намаза люди читали 2 намаза, утром и вечером. И все. То есть, так добровольно, так скажем, читали. Потому что поклонение, намазы, ураза там и так далее, хаджи, и закаты, они приходили постепенно. И 10 лет мусульмане еще даже 5-кратный намаз не читали. 10 лет. Только в 10 году по хиджре
И вот как раз месяц Раджаб Аллах Тааля дал пятикратный намаз. Он был 50-кратный изначально. Остался 5-кратный, но саваб остался как за 50. То есть один намаз мы получаем саваб 10 намазов. И вот этот месяц как раз был вменен в обязанность человеку 5-кратный намаз. И поэтому в знак уважения, если мы увеличим свои добровольные намазы, увеличим добровольный пост в этот месяц, конечно же, и вознаграждение будет соответствующее. Поэтому не надо забывать о достоинстве этого месяца. Когда же заходит месяц Раджаб? Заходит он в понедельник. Первый день будет в понедельник. И он быстро пройдет на самом деле. Также быстро пройдет и Шахбан, быстро наступит Рамазан, и Рамазан тоже быстро пройдет. Сейчас время вообще быстро идет, к сожалению. Может, к радости. Поэтому мы должны быть готовы, дорогие друзья, дорогие мусульмане, и побольше делать хороших, благих дел. Для чего? Все очень просто. Чтобы очистить наше сердце, наши души, и чтобы мы со спокойной душой, ан-нафсуль мутмаинна, называется это, благая, спокойная душа, чтобы с такой душой вошли в рай по милости Аллаха Субханаху ва Тааля. Ва акулу кавли хада, ва астагфируллаха л-гаффара ли ва лакум, ва лисаири джама'ати л-муслимин ал-хадирин аджма'ин, иннаху хува л-гафуру рахиму л-джавад л-карим ва сами'у ад-ду'a.